Башкортостанда сыккан китаптарды Луганск Халык Республикаһында да укыйлар. Зәйнәп Бишева исемендәге Республика китап нәшрияты Петровская калаһының Мингали Шаймуратов исемен йөрөткән 22-нче мәктәбенә китап ебәрде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшрияты баш мөхәррире Зөлфия Карабаева. Һаумыгыз. Хәерле көн, һаумыгыз. Зөлфия Шәрифиевна, шулай итеп, Луганск Халык Республикаһында Башкортостанда сыккан китаптарды беләләр. Ул махсус ибәрелгән, махсус оештырылган акция инеме, әллә һез даими оештырып торагызмы? Махсус оештырылган акция дип әйтсәк тә була. Әлбәттә, без һәр вакыт МХО башлангандан алып китаптарды ибәрергә тырышабыз. Безнең җитәкчелек тә буга нык зур игътибар итә. Бу юлы ла бик хайлап күбрәк әлбәттә рус телендә сыккан китаптарды хайланык һәм араларында бар башкортча, русча сыккандарда, бәлки уларга кызыкынып, кемдәрлер башкорт телен өйрәнеп тә китергә мөмкин бит инде. Бүтә шуларны исәпкә алдык. Беренче тапкыр түгел әлбәттә. Бундай безнең ибәрүләр ярдәм, гуманитар ярдәмгә ла кушып ибәрәбез. Бына безнең бу акцияларга авторларыбыз да кушыла. Бүген генә бына Кадим агай, безнең Башкортстан халык шагыйре Кадим агай Ралбай һөйләп торды инде. Ул да Хайбулла районында әле булып кайткан, командировкала, иҗади командировкала йөреп кайткан һәм үзенең быел безнең китап нәшриятында сыккан Сиды Кавыли исемле йыентыгын МХОга тапшырган. Хайбулла районына гуманитар ярдәм алып китә. Шулар арасында безнең Башкортстан китап нәшриятында сыккан Сиды Кавыли исемле китабы ла барып китәсәк. Туган як сәламе булып барып китәсәк. Без нык шатбыз, без генә түгел, безнең авторларыбыз да һәр вакыт акцияны хуплап, дәртләп улар кушылып торалар инде. Бына һез әле безгә бер йөк китаптар тияп килгән, күрәбез, яңа китаптарыгыз бик күп, бихисап. Бына иң башта балалар өчен бастырылган китаптардан башлаyak әле. Бик сагыу гына китаптар. Сагыу китаптар улар. Китап нәшриятында бит инде балалар әдәбиятын үстерүгә нык зур юнәлеш бит, нык игътибар бирелә. Балалар өчен продукцияны, китап продукцияны бит төрләндерергә тырышабыз. Улар арасында мультимедиа кушымталары ла бар, арасында бар ижекләп укучылар да бар, картон китаптар да бар, бик күп төрле инде. Һәм шуларның безнең төп бурысыбыз ел һайын бит инде Башкортстандың төп шыршы байрамына, төп байрамга без һәр вакыт бүләк әзерләйбез. Уны быелгы елда без бына ошондай бүләк әзерләнек. Башкирский народные сказки и легенды. Был әлбәттә рус телендә, әмма бик сагыу, хүрәтле, тышыла шул тиклем үзенә сакырып тора. Бында шул хәтле матур әкияттәр йыелган. Исендә асып карап балалар безнең бүләктән бик канәгать калырлар дип уйлыйм. Хүрәтле димәк бу. Исендә хүрәтле, әлбәттә бик күп хүрәтләре бар. Бына сагыу хүрәтләр менән бизәлгән, бик зур хүрәтлене асалманым әлбәттә. Исен асып карап укырга кирәк. Һәм бына күреп торагыз, укырга уңайлы булган өчен, уның хәтта алтын төсендә үзенең ләссәһе ла бар. Укырганда онытмас өчен балаларга бик зур бүләк булыр дип уйлыйм. Барыһына ла охшар һәм тиз арала хатылып бетер дип тә уйлыйбыз. Пушкин әкияттәре башкорт телендә күрәм. Был рус һәм башкорт телендә сыкты безнең Пушкиндың әкияттәре. Бына әле кисәгенә сыкты шулай ук. Күреп торагыз, бик сагыу бизәлешле. Ул безнең китап магазиннарында озакламай хатуга сыгасак булар. Безнең инде уның тәрҗемәһе безнең Айгөл апа Гафарова бит инде. Ул бездә китап сыкканы бар инде, зуррак форматта, был бәләкәйрәк, ыксымырак һәм уның төп үзенчәлеген әйтеп китер инем. Ул бүтә тәрҗемәләре Айгөл апаның йырлап тора бит инде. Был безнең федераль агентлыктың ярдәме буенча сыккан китап. Бүген бу китапты барып алырга мөмкин, кулдар кысып тора. Бүген үк алырга мөмкин. Шулай ук эселә сагыу, бик матур. Ташын үдегез күреп торагыз инде. Һәм тагы ла бәләкәйрәк китаптарды күрәбез балалар өчен. Гомумән бай гына балаларның ассортимент бик бай. Ассортимент бик бай. Бына әле генә буларны лагына бит инде Земфира Акбутина менән Найля Хамбалиеваның китаптарына бик матур презентация үтте. Елы балалар катнашлыгында автор үзләре килделәр. Шул тиклем матур итеп үткәрелде был презентация. Әйткәндә, яңа магазинығызда хәзер шундай сорашулар оештыру мөмкинлеге бар. Бик еш була. Һәм кисәгенә безнең үтеп китте. Шулай ук бик матур итеп
татар телендәге балалар өчен сыккан йыйынтыктарыбыз Мөнир Вафиндың Котырган болот исемле һәм күреп торагыз Клара Сафәрова Күкеле сәгать һәм Рәлиф Шагалиевтың Үсәсе килә исемле йыйынтыктарының презентациялары бик йылы үтте шул циклем. Нимә дип әйтергә кирәк? Презентациялар үткәндә, әлбиттә, кешеләр килеп үзләренә мөмкинлекләрне ыскындырмаһындар, авторлар белән аралашып, китапты һатып алып, уларның автографтарын алырга инде. Балаларга бик охшай презентациялар. Балаларга гына түгел, башкаларга да бик охшайдыр. Балалар китабы өчен без бит инде балалар күбрәк күрһен тибез. Әлбәттә, балаларда укыту, чөнки улар буласак укучылар, бына зур-зур калын китаптарда, шуларның берәһе Азак ошыларды укыгындар өчен. Таңсупан Гарипованың Буренушкаһы. Бу Бу инде русса рус телендә безгә ул беренче тапкыр сыкмай рус телендә Буренушка битендә ул шул тиклем нык һорау менән файдаланыла. Библиотекалар, китапханалардан алып киләләр. Без таушалы беткән, куюлы беткән китаптар алып киләләр. Иң күп укылган китап. Иң күп укылган китап Таңсупан Гарипованың Бөйрәкәе башкортча рус телендәгеләр бик зур һорау менән файдалана. Бына безнең Академ театрда спектакльләр баргас, хәзер тагы бер тапкыр ниндәйдер яңа тулкын килде. Шул спектакльдә әсәрде күргән кешеләр укырга теләйдәр инде китапты. Экземпляры күпме буның? Тиражы күп. 1000 тираж. Хатып алырга өлгөрегез. Ул бик әз 1000. Бик әз. Чөнки уны хәзер без маркетплейстарга куйһак, маркетплейстардан бөтә Рәсәй буйлап уны тиз генә хатып алып бөтәсәктәр. Безнең әле мөмкинчелек бар, китап магазинына барып, югыра алып барып алырга. Бер сүз әйткәндә, Ленин урамындагы яңа китап магазинына килегез. Таба алаһыгыз һәр Китаптар барыһыла бар. Һәм күрәм бына башкортларның сигү үлгеләре турасындагы китапта. Бу инде һуңгы вакытта үзебезнең милли киемгә, милли булмышыбызга, милли киемгә кайту инде игътибар арту. Бында шул циклем кем бына ысынлап та кул эше менән шөгыльләнә, улар өчен дә бик зур әсбаб буласак, бында бөтен нәмәләр күрәтелгән бына. Өлгеләр дә хәтта. Өлгеләр, нисек эшләргә, нисек сигергә, нисек хаклап алып калырга. Бик ул фәнниле язылган, шул ук вакытта ябай укучыга ла аңлашыла. Безгә лә бына мотивтар менән мәрәхәтләнеп мотивтарны алып сигергә мөмкин. Булар бөтәһе башкортларның сигү өлгеләре. Һәм беләбез, китап нәшриятының үзенең айрым ардаклы шәхестәр, уларның юбилейларына арналган сериялары бар. Ул Башкортстанның ардаклы шәхестәр серияһында безнең айрым серия бар. Ул сериялар быел без Мөхәммәтша Буранголовка багышланган китапты кулыбызга аласакбыз. Декабрь айында Алла бирһә, уны безнең Гөлнур Каскинова әзерләне. Ул безнең даими авторыбыз бит инде Гөлнур Бөрек калаһыннан Гөлнур Наримановна. Ул безгә әзерләп алып килә. Шулай ук без Шәйхзада Бабичтың башкорт һәм рус телләрендә йыйынтыгын күрәсәк, без күптән улай бергә сыкканы юк, зур эш башкарылган һәм Башкортстан халык шагыйрьләренең әсәрләре тупланган шул тиклем матур китап буласак. Ул безнең шулай ук декабрь айында дөнья күрәсәк, әлбиттә. Тәүге тапкыр безне башкорт телендә бер тапкыр сыгарган, уны кеше хатуда күреп өлгөрмәне. Ул бик тиз таралып бетте. Шуга без был юлы башкорт теле аудиторияһы менән генә сикләнмәһен дип, уларны тәрҗемәләре менән бирдек. Һәм онда кыска гына биографияларын бирдек. Ул поэзия һөючеләр өчен генә түгел, хатта мин уйлайм инде укытучылар өчен зур әсбаб буласак, чөнки кыска гына биография бирелгән һәм төп әсәрләрен, иң уңышлы тәрҗемәләрен һайлап алырга тырыштык. Бuna берәргә барһаң, республиканың ситтә барһаң да бит, чөнки ике телдә бүләккә бына ментигән әзер бүләк инде ул безнең йыйынтык буласак. Сувенир йыйынтыктар һәм байтак кына. Һәм бына ардаклы шәхестәрнең юбилейлары әлбиттә һәр вакыт булып тора. Узакламай дөнья күрәсәк инде безнең Башкортстан халык шагыйре Факиһ апай Тугызбаеваның тормыш юлына, иҗатына арналган зур матур фотоальбом дөнья күрәсәк. Шулай ук быел һәм Башкортстанның халык шагыйре Раул Шаммастың әсәрләре дөнья күрәсәк. Әле дөнья күрәсәк әйберләр күп. Һәм бына шулай ук безнең битендә быел беренче тапкыр Камил Фарша улы Яханшиндың
Серле тайга исемле китабы дөнья күрде. Беренче тапкыр дип әйтәм, башкорт телендә тулыһынса. Ул бик зур бүләк республиканың укучыларына. Рус телендә әлбәттә бөтәһеләр без укып беткәнбез бу әсәрләрне. Әмма башкортча шул тиклем оста тәрҗемәчеләр тәрҗемә иткәндәр. Бында Башкортстанның халык язучысы Әмир агай Әминев, Башкортстанның халык шагыйре Тамара Пайганиева һәм Башкортстанның халык язучысы Гөлнур апа Якуповалар тәрҗемә иткәндәр. Ул бер нисектә рус теленнән бер нисектә аерылмай, шул тиклем эсенә инеп китеп укыйһың. Хатта шул тиклем мин бына аерыла алмай укыным. Мына әлбәттә мына тәрҗемәне укыһаң, уйлайһың бит, тәрҗемә шул, буның оригиналын укырга кирәк инде. Ә бу китапты укыганда ундай тойгы тылмай. Бу тап авторның бөтә кисерештәрен безнең тәрҗемәчеләр yerенә yetkерә алгандар. Камил Фаршевич турында әйтеп тора түгел бит инде. Ул үзенең шулай ук быел матур юбилеен, күркәм юбилеен билдәләне һәм республика халкына зур бүләк булды. Димәк, Зөлфия Шәрфиевна, бер сүз әйткәндә, декабрь һеҙҙең өсөн бик ҡыҙыу ғына булмаҡсы. Декабрь айында без уйлайбыҙ, студияға саҡырһағыҙ, ошо өҫтәлдәр бөтәһе лә тулы буласаҡ. Өҫтәл тулы булыр да, иң мөһиме китап кәштәләре кәштәләрендә тиҙерәк бушаясаҡ. Үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, бындай шул тиклем сағыу эсе лә, тышы ла бер-береһенә тура килгән, тап килгән китаптар, улар үҙҙәренең уҡыусыларын тиҙ арала ғына табырҙар тип уйлайбыҙ. Һәм әлбәттә уларҙың исем туйы үткәреү һеҙҙең әлбәттә ул беҙҙең бурыс, улар һәр ваҡыт аҙнаһына 2 тапҡыр, 3 тапҡыр барасаҡ инде. Бына ошондай саралар ул һеҙҙең магазиндың популярлығын арттырҙымы? Әлбәттә, улар күбеһе белмәй бит инде яңы магазин. Әле һаман теге иҫке магазинда эҙләп йөрөүселәр дә бар, әммә яңы магазинда өйрәтеп бирһәң, бер нисә тапҡыр улар презентациялар булһалар, улар алып киләләр үҙҙәренең күршеләрен, туғандарын, апаларын, ағайҙарын, коллегаларын алып киләләр. Магазин ул беҙҙең ниндәйҙер ижади мөхит дип әйтермен, ябай магазин түгел. Бер һүҙ әйткәндә, китап уҡығыҙ, шулай бит? Китап уҡығыҙ, килегеҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостандың Зәйнәб Бишева исемендәге китап нәшриәтенең баш мөхәррире Зөлфиә Ҡарабаева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.